представить сегодня экономический потенциал Республики Татарстан. Сәфәрнең төп максаты Татарстан-Кыргызстан эшлекле форумы. Анда ике республика җитәкчеләре, төрле предприятие вәкилләре катнашты. Максат тәҗрибә уртаклашу, хезмәттәшлекне арттыру. Мы придаем большое значение развитию взаимодействия с Кыргызстаном в рамках российско-кыргызских отношений и будем рады расширению взаимовыгодных связей. Узган ел ике республика арасында товар әйләнеше 41 миллион долларны тәшкил иткән. Бу бик аз ди Татарстан президенты. КАМАЗ автомобильләреннән тыш Кыргызстанга нефть-химия продукциясын, автомобиль шиннары, суыткычлар, медицина һәм хәләл товарлар җибәрү мөмкинлеге бар. Ожидаем, что в ходе визита деловые круги откроют новые направления для взаимодействия и договорятся о совместных проектах. Уртак хезмәттәшлек турында Кыргызстан президенты Садыр Жапаров белән очрашуда да сөйләштеләр. Татарстанның ядрен компанияләр төркеме табигый казылмалар чыгару, экология һәм телекоммуникацияләр тармагында Кыргызстан белән хезмәттәшлек итүдә кызыксына. Кыргызстан президенты билгеләп үткәнчә, аларга Алабуга мисалында махсус икътисади зоналар булдыру тәҗрибәсе кызыклы. Хочу подчеркнуть, что в контексте этих отношений Безне Татарстан белән тыгыз стратегик мөнәсәбәтләр бәйлибез. Алга таба да аларны ныгытырга телибез. Рөстәм Миңнеханов Кыргызстан президентын ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгын бәйрәм итүгә Татарстанга кунакка чакырды. 21 мая 2022 года это день принятия ислама в Болгарии, 1100 лет. Президент Российской Федерации Путин подписал указ, что это памятная дата, она федерального уровня. Марат Шакирзян, председатель комитета, мы искренне хотели бы пригласить делегацию, пригласить власть. Очрашу ахырында 2023 елга кадәр чаралар планын имзаладылар. Алар моңа кадәр ике республика арасында төзелгән килешү нигезендә тормышка ашырылачак. Кыргызстан министрлар кабинеты рәисе орынбасары Азиз Алиев белән очрашуда Рөстәм Миңнеханов тагын бер кат сәүдә әйләнешен арттыру мөһимлеген билгеләп үтте. Нужны торгово-экономические отношения, инвестиционные отношения. Мы в этом заинтересованы. Товарооборот 41 миллион долларов. Ну что это такое? Это очень мало. Значит, и больше мы поставляем. Бишкәктәге автомаш радиатор предприятиесендә Татарстан президентын радиаторлар җитештерү белән таныштырдылар. Аларны двигательләрне суыту өчен кулланалар. Мондагы продукциянең 98% Украина, Белоруссия, Венгрия, Латвия, Үзбәкстан, Польша һәм башка илләргә чыгарыла. Очень много подарков. Көннең беренче яртысында Татарстан делегациясе Бишкәктәге Чыңгыз Айтматов музей йортында булды. Ул Ала Арча дип аталган дәүләт резиденциясендә урнашкан. Соңгы 20 ел гомерен халык язучысы нәкъ менә шунда яшәгән. Йортта аның шәхси әйберләре, эш кабинеты, китапханәсе. 1937 елда без Кыргызстанга килдек. 1952-дә фотога төштек. Моңа кадәр фотосурәтләребез юк иде. Бүген Чыңгыз Айтматов музей йорты Казан федераль университетында сакланган архив документлары белән дә баетылды. Алар 1830 елга Чыңгыз Айтматовның Кукмарада туып үскән әнисенә бәйле. Я сам был в Кукмаре, посетил музей. Моя мама тоже с Кукмарского района. Огромная честь. Фотосурәтләр арасында язучының Минтимер Шәймиев белән төшкәннәре дә бар. Музейда бик күп чит ил туристлары да була. Йортның икенче ягында бүген Чыңгыз Айтматовның улы гаиләсе белән яши. Эштекле сәфәрнең мөһим өлеше ул җирле милләттәшләр белән очрашу. Бүген Кыргызстанда 55 меңнән артык татар яши, 16 меңгә якыны Бишкек шәһәрендә. Кыргызстанда 30 елдан артык тарихы булган туган тел татар-башкорт иҗтимагый берләшмәсе эшли. Аның вәкиллекләре Кыргызстанның 6 шәһәрендә бар. Моннан тыш Илкәем, Татулык, Бәдәмлек кебек татар оешмалары эшләп килә. Алар Татарстан президентына рәхмәтен белдерә. Bir vaqtida bizga yo'q bilmaydi deb aytganingiz bo'lmadi. Shuning uchun men bek shodman siz yo'q degan so'zni bilmaganingiz uchun. Biz bit әле Татарстанда яшәп тагын үзебезнең телебезне, милләтебезне ничек саклап икән дип тырышабыз. Ул бик җиңел әйбер түгел. Сез бөтенләй читтә. Шуңа күрә сезнең менә бу шөгылегез, менә бу бүгенге безнең җыелу
Миңа рәхмәт түгел, сезгә рәхмәт. Читтә яшәсәләр дә аларны бер максат берләштерә: телне, мәдәниятне, гореф-гадәтләрне саклау. Кыргызстаннан Илгиз Шәкүров, Айгөл Бәдретдинова, Яңа Гасыр каналы.